Шулай ук Ибраһим галәйһиссәламның биргән корбанын кабул иткән кебек. Инде хәзер мин сездән, я Ибраһим, синнән һәм синең милләтеңнән шушындый корбан таләп итәчәкмен, диде. Ягъни өй хайваннары, өйдә булган хайваннар, сыер, шулай ук инде үгезләр, сарыклар, куйлар, кәҗәләр, дөяләр, шушындый. Ягъни аеры тояклы булган шушындый хайваннардан. Ләкин, Алла сакласын, аеры тояклы башка хайваннар да бар, харам кылынган хайваннар бар, тырнаклы хайваннар бар. Шулай ук инде ат өй хайваны булса да, корбанга чалынмас. Корбанлыклар сау-сәламәт булырга тиеш. Лән тәнәлүл бирра хәтта тунфику ма тухиббун. Алла Тәгалә сезнең изге гамәлләрегезне, изгелегегезне кабул итмәс, кадерле булганын корбан итмичә торып ди. Ягъни миннән киткән хуҗасына җиткәнчә генә дип әйтерлек түгел, сау-сәламәт булырга тиеш. Үз аягы белән корбан чала торган урынга бара торган бер хайван булырга тиеш. Һәм инде ул да рәнҗетелмәгән рәвештә һәм тиешле бер күзгә күренерлек корбанлык дәрәҗәсендәге булырга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, безнең мөселманнар хәзер инде чамалыйлар, хәзер беләләр, нинди хайваннарны чалырга, ничек шуларны сайлап алырга. Сату